Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп кетәсе сүзебез булыр. Бик мөһим һәм кирәк әйбер турында. Шулай бит, ул да булса көнчелек, хәсәтлек. Без моның турында бераз дәресләр алган идек кич белән җомга көннәрендә. Нәфсне тәрбияләү турында сөйләшкәндә, һәм инде менә бүген җомга көннәрендә дә шуның турында сөйләшеп китик. Ни өчен дигәндә, көнчелек турында сүз алып баргач, күп кенә кешеләр борчылып сораулар бирделәр. Хәзрәт, ничек җиңгәргә соң ул көнчелекне диләр. Һәм бу сорауны бик күп кеше бирде. Димәк, бик күп кеше биргәч, бу күп кешене борчый, һәм күп кеше үзендә көнчелекне, хәсәтлекне кичерә. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, әзрәк кенә шуның турында да сөйләшеп китик әле. Чөнки яшерен батырын түгел бит. Бу хис, көнчелек һәм хәсәтлек ул кемгәдер мөселман булмаган кешеләргә яки гынаһ кылучы кешеләргә генә хас түгел. Бу хас, мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кешеләренә дә. Ул гына түгел, бу хас мөселман кешеләре арасында галимнәргә дә. Бу хас, мөхтәрәм кардәшләр, Коръән укучы хафизларга да. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Коръән укыган вакытта, Коръән укыганда хафизлар укысыннар халыкка ди, әмма бер-берсенә укымасыннар ди. Чөнки бер-берсенә укысалар, алар көнләшә башлыйлар бер-берсеннән. Бу әйбәтрәк укый, моның макамы әйбәтрәк, моның тәҗвиде дөресрәк һәм башкасы. Ә көнчелек үз чиратында, мөхтәрәм кардәшләр, бик зур дошманлыкларга һәм явызлыкларга китерергә мөмкин. Көнчелек хисе үзең дә теләмәстән башка кешегә зыян китерә. Хәсәтлек. Бу сихер түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Бу килеп пычак кадау түгел, әмма бу хис кешегә зыян китерә ала. Шуңа күрә бит Аллаһ субханаһу ва тәгалә Коръәни Кәримдә шулай бит. Шушы үзенең сүзләре белән әйтә. Өч төрле начарлык бар. Беренче начарлык төн начарлыгы. Төн начарлыгы ул да булса, төнлә кылына торган начарлык. Ягъни физик зыян күрү. Син башыңа сугалар, кичлиләр, талыйлар. Шулай бит. Курпычак кадыйлар сиңа һәм башкасы. Икенче начарлык ул начарлык нәрсәнеке? Сихерченеке. Ва мин шаррин нафасати фил уқад. Ул да булса, өченче төрле начарлык. Золымлык. Бу пычак кадау түгел. Бу сине талау, куркыту түгел. Бу синең артыңда шайтаннар белән элемтегә кирип эшләнгән эш. Һәм өченче төрле начарлык ва мин шарри хасидин иза хасад. Хәсәтлек начарлыгы. Бу пычак кадауда түгел, башыңа сугуда түгел. Бу мөхтәрәм кардәшләр, көнчелек сихердә түгел. Бу сихер эше түгел бу. Бу бөтенләй икенче әйбер. Бу хәсәтлек. Менә җир йөзендәге начарлыкларны гомумән алганда шушы өч төрле әйбергә бүләргә була. Өч төрле усул белән кешегә начарлык эшләргә була. Без мөселманнар сихерне кеферлек дип таныйбыз. Әгәр дә берәр кешегә зыян китерсәң, без аны зулым дибез. Әмма хәсәтлектән, мөхтәрәм кардәшләр, без кызганча каршы тулысынча арынып бетә алмыйбыз. Менә шуңа күрә көнчелек, хәсәтлек турында иншаллаһ тәгалә бүген сүзебез барыр. Көнчелек, хәсәтлек нәрсә ул? Шулай бит, кешедә булган әйбергә карап, аңа кызыгу. Шушы кызыгу икегә бүленә. Берсе, бер төрле хисе, менә бу әйбер миндә дә булса иде. Шулай бит, шулай дисең. Икенче төрлесе, бу әйбер анда булмаса иде. Ягъни син аның белән үзеңнең дәрәҗәңне тигезләргә телисең. Яки ул әйберне үзеңдә дә булдырып, яки ул әйберне аннан алып. Менә шушы хәсәтлек дигәне кешегә булдаган әйберен юкка чыгуны теләү. Менә монысы хәсәтлек, булган әйберне юкка чыгуны теләү. Һәм кай вакытта шушы хәсәтлеккә нигезләнеп нәрсәдер эшләүдә. Сүз беләнме, я башка әйбер беләнме? Мәсәлән, берәр кешедә машина күрәсең дә, менә машина алган икән. Сиңа килеп әйтәләр. Менә теге кеше машина алган. Күпме тора? 1,5 миллион. Да эшләп алып булмый инде аны.
Бетте, мөхтәрәм кардәшләр. Бетте, шул сүз җитә. Шулай бит инде. Бу халык арасында, кешеләр арасында фитнә чыгарырга, я булмаса гайбәткә, һәм дә бу кешегә каршы кытыртырга шушы сүз җитә. Ә син бу сүзне әйттең бернинди дәлилсез, бары тик көнчелеккә һәм хәсәтлеккә нигезләнеп. Мөхтәрәм кардәшләр, бу әйбернең ни дәрәҗәдә йөргәнен үз арабызда белсәк, без моны шулай бит аңлар идек. Хәтта татар халкы менә эшче диләр дә шулай бит инде. Мин татар халкын эшче димәс идем. Татар халкы көнче. Шуңа күрә эшли. Яны бик күп әйткәнем бар шулай. Без эшче түгел. Без бөтен нормаль кеше кебек тик утырырга яратабыз. Мин үземнән әйтәм инде аны. Шулай бит. Горизонталь хәлгә ятсам, миңа рәхәт ятырга шулай бит. Но күршенең нәрсәдер эшләп биргәнен күреп торам инде. Шулай бит. Ул ишек алды җыштырса, мин дә җыштырам. Минеке дә чиста булсын, шулай бит. Я булмаса ул бер нәрсә тезелсә, мин дә бер нәрсә тези башлыйм инде. Һәрбер кеше ялкау. Ялкаулык ул, мөхтәрәм кардәшләр, хас сыйфат. Әмма безнең шушы ялкаулыкны эшчәнлек, эшләү теләге бозмый. Бездә теге ни кебек. Бер кеше кебек, иртә белән чыгабыз да, җимертереп нәрсәдер эшлисе килә. Ятып торыйм әле, үтеп китмәс микән дибме? Бездә дә шундый ук хисләр. Әмма кемнеңдер эшләгәнен күреп, мөхтәрәм кардәшләр, без тыныч кына ята алмыйбыз, без татар халкы. Димәк, кемдер капка ясаса, безгә дә ясарга кирәк. Кемдер машина алса, безгә дә алырга кирәк. Мөмкин булса, әйбәтрәк булырга тиеш инде ул. Әле акча булмаса инде, кредиты, ние бар бит инде, шулай бит. Без мөмкин шабашкыга чыгып китәргә 1 елга, вакытлы метод белән шулай бит. Мөмкин алай да эшләргә. Әмма моны эшлибез без. Безнең хатыннарыбыз да кимен куймый шулай бит. Алар безгә көн бирмиләр, әгәр дә без аны эшләмәсәк. Көн сайын әйтеп торалар. Әнә тегенеке бар, моныкы бар, синдә юк, монда бар, син нишисең, син нишләп эшлә? Без аңа түзә алмыйбыз инде, шулай эшләргә мәҗбүр булабыз. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, бу бездә дә бар сыйфат бу. Әмма кызганча каршы бу көнчелекнең икенче ягы да бар. Без бер-беребезне ашыйбыз да шуның аркасында. Әгәр дә, мәсәлән, ул бит бик сирәк ул. Бер татар кешесе дәрәҗәгә менсә, янына татарларны җыю дигән нәрсә ул бик сирәк була. Бик сирәк. Әле бер кеше таныш әйтә, әди, эшкә берәр яһүдне алсалар ди, 1 елдан аның янында бөтенесе яһүд кешесе була ди. 1 елдан ди. Син үзең дә сизмичә каласың, шулай килеп чыга ул ди. Шулай татар кешесен алсалар, алай булмый. Кызганча каршы без бер-беребезне ашый торган гадәтебез дә бар. Шуңа күрә дә бу безгә бик якын хисләр дип әйтәсем килә, мөхтәрәм кардәшләр. Монда дин белән генә дә без үзара җиңгә бетерә алмадык. Безнең тарихка күз салсак та, ничә татар ханлыклары арасыннан беребезне ашаганда, беребез карап тордык, юкка чыкканын шулай бит. Бу көнчелек аркасында эшләнгән әйберләр бөтенесе дә. Бөтенесе шуның аркасында эшләнгән әйбер булды. Монда теге алы кафирләр дип әйтеп булмый, динсезлек дип әйтеп булмый шулай бит. Әмма сәбәпләре аның бик гади иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Иннал гилла вал хасада я'кулан al-hasanati kama ta'kulu an-nar al-hatab." Ачуды саклау һәм көнчелек, хәсәтлек ди. Утынны ничек ашаса, савапларны шулай ашый ди. Кеше савап эшли, намазлар укый, шулай бит инде, изгелекләр кыла, әмма көнчелеге бар. Менә шушы көнчелеге булдымы, аның эшләгән изгелекләрен, яхшылыкларын, савапларын шулай бит ашый башлый. Аның көнчелеге. Кешегә булган ачуы һәм дә кешегә булган усаллыгы. Шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, мондый кеше гадәттә кыямәт көнендә банкрот кала. Аның бер нәрсәсе дә булмый. Ул ышана үзенең изге яхшылык кылганына. Әмма килеп караса, гамәл дәфтәрендә бик күп әйбер юк булырга мөмкин. Без үзебез дә әле аңлап бетермибез, мөхтәрәм кардәшләр. Кыямәт көнендә әллә нинди хикмәтләр булачак. Хәлләр инде хикмәтләр булачак. Күз алдында, безнең күз алдында без инде биткән кеше дип уйлап йөргән кешене җәннәткә алып китәргә мөмкин. Әллә нинди чалмалар киеп, Коръәнне яттан белеп, көн-төн намазда утырган кешене тәмәккә алып китәргә мөмкин. Без моңа әле шакката сәйберләрбез бик күп, мөхтәрәм кардәшләр. Барсына да сәбәп безнең менә шушы йөрәгебез, күңелдәге алган хисләребез. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шулай ук әйтә: 3 әйбердән ди, беркем дә
Кытыла алмас ди. Ич әйбер булса ди, аннан беркем кытыла алмас ди. Әз-зан вәл хасад вәт тира. Беренчесе, шулай бит начар уйлау. Начар уйлау. Зан. Кеше турында фикерләү, начар уйлау. Бу дәлил дә юк, ни дә юк. Просто кешегә карыйсың да, так, бу әзрәк кенә шешенгән, эчкән бу иртә белән. Бетте. Менә шундый нәтиҗә ясыйсың, шулай бит инде. Монда андый яктан да без инде мастер дип әйтергә кирәк. Икенчесе хасатлык. Өченчесе начар уйлар, бу теге юрау дип әйтик инде. Начар юрау. Бар иде бит, элек шулай теге шнурым изелсә, юлга чыкмаска кирәк, шулай бит инде. Я булмаса анда юлда буш чиләктән хатын-кызны күрсәң, юлың уңмас, һәм башка менә шундый юраулар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, моннан нәрсә коткарасың ди, бу әйбердән ди. Нәрсә коткара ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Әгәр дә көнчелегең булса ди, бернинди теләктә теләмә ди. Шул коткара ди. Ягъни, иза хасадта фала табгhi. Көнчелек барлыкка килде, син бит кайчактан контроль итеп булмый бит. Бер нәрсә теләмә. Аңа да теләмә, үзеңгә дә теләмә. Просто тынычлан. Башыңнан ку бу уйларны. Аузу биллаһи минеш шәйтанир раҗим, бер нәрсә теләмә. Чөнки теләсәң, ул теләк үтәлергә мөмкин. Бу хасадлыктә була. Ә иң яхшысы, субханалла, машалла дигәндә дуга кыл теге кешегә. Дуга кыл, я Рабби, бәрәкәтен бир аңа, тагын да байысын ди. Үз-үзең белән көрәш шулай. Нәфсең белән көрәш. Инде зан, начар уйдан ничек котылырга? Ва иза зананта фала тухаққиқ. Әгәр дә берәр начар уй килсә башыңа, кем булса да, кем турында булса да, аны тышка чыгарма. Әйтмә бер сүз дә кирәкми. Тышка чыгарма. Уйдан икәнеңне аңлада син аны, бетте. Кешегә беркемгә дә әйтмә. Чөнки кайчагында без ул контрольсыз килеп чыга ул андай берләр. Уйлап куясың шулай. Булды. Беркемгә әйтмә, тынычлан. Ва иза татайярта фамди. Ау кала ла тарҗи. Әгәр дә начар юрау булса, эшеңне дәвам ит, игътибар итмә шулай ук. Шнурың изелгән икән, изелгән, яңадан алыштырасың да китеп барасың. Шулай бит, игътибар итмә улай берләргә. Уйлама аның турында. Аның турында уйлама. Бетте. Һәм аның зыяны килмәс ди. Ләкин әгәр дә шуңа ышансаң, инде шуңа ышанып эшли башласаң киресен, ул вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, начар була. Ул вакытта сиңа начарлык килергә мөмкин ди. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям көнчелек белән көрәшүнең безгә бер юлын өйрәтә, бернинди теләктә теләмә ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, мөхтәрәм кардәшләр, иң популяр хадисләрнең берсе шулай бит инде, мөселманнар арасында без аны гел укыйбыз. Ләкин ул сүзләр һаман да сүздә генә булып кала безнең. Ла табагаду ва ла тахасаду ва ла танажашу. Ва куну гибадаллаһи ихвана. Иштирләй әйберне әйтә безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Бер-берегезнең арасында ачу белән карамагыз. Бер-берегез белән ачуланмагыз. Үпкәләмәгез, ачуланмагыз. Шулай бит. Бер-береңә караганда һәр вакыт рәхмәт хисе белән карарга кирәк. Әйе, бәлки ул сиңа кычкырадыр хәзер. Бәлки ул сиңа нәрсәдер әйткәндер. Әмма бит ул иртәгә килеп гафу үтенәчәк, әгәр дә син үзеңне тотып калсаң. Һәм барысы да әйбәт булачак. Бу очракта кемнең ачуы көчлерәк дигән кеше җиңми. Бу очракта җиңгә сабыр булганы һәм тыныч булганы. Шуңа күрә бер-береңә ачуланмагыз ди. Һәр вакыт бер-береңә рәхмәт хисе белән карагыз ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Ва ла тахасаду. Бер-берегездән көнләшмәгез ди. Хисатланмагыз ди. Әйе, без һәрберебез дә бер-беребездә көнләшерлек әйбер бар. Мөхтәрәм кардәшләр. Бу бар шулай бит. Бай кеше дә кемнәндер көнләшә, хәерче кеше дә кемнәндер көнләшә, матур кеше дә кемнәндер көнләшә. Ямсыз кеше дә әлбәттә инде кемнәндер көнләшә. Алар көнчелек ул кешенең булган, булмаган әйбер белән бәйле түгел. Һәр вакыт нәрсәдәндер көнләшеп яшисең шулай. Һәр вакыт. Кай вакытта кешенең бер әйбере юк. Карап торасың, нәрсәсен көнләшәсең инде. Аның белән мунча чыгасың да, көнләшерлек әйбере бар икән дисең. Шулай бит. Шаккатасың син дә аннан соң, менә икән Аллаһ Тәгалә бөтен әйберне кая биргән икән дисең.
Muhterem kardeşler, kinleşken kişiye ol baribir näseden kinleşirge, şulay bit. Baribir anga. Şoňa görä de wala tahasadu. Kinleşmegiz. Närsegine bolsa da bir-biringizden kinleşmegiz. Wala tanajashu. Beýe kötermegiz bir-biringizge. Ýagny bir-biriňiz istinden akşa işlerge jyýynmagyz. Albatta köpmeler seni özüňe faýda kaldyrasyň, emma bir-biriňizden kıybat berip şulay bitinde aýbirine akşa işlemegiz. Biznes ýasamagyz bir-biriňizden. Bir-biriňizden akşasyn alarga ýeşemegiz. Arada niçi bu bu только biznes tipdi. Mene şoňa görä muhterem kardeşler, indi Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtgan bu sözleri bir-biriňiz bilen arasında tuganlar kibik bolugyz di. Allah kullary di. Muhterem kardeşler, indi ikinci bir hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Benim ümmetimden di, kıyamet gününe 6 türlü kişi temuhka kirecek hisapsızdı. Cennetke tügül, temuhka kirecek hisapsızdı. Hisapsız. Alarını hisapka da getirip durmaylar. Alarga aklanırga da mümkinçilik bermeyler. Şuşu 6 türlü kişi hisapsız temuhka kirip gitecekti. Ayi biz bileriz mesela hisapsız kirip gitecek şolay bir imansız kişiler. Müşrikler ya bulmasanda. Hisapsız Allah'ını getirip de durmaylar. Allah'dan sırav da alıp durmaylar. Lakin bunda ikinci türlü 6 kişiler turunda söz var. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetindeki kişiler. Birinci türküm kişileri el-umara'u min ba'di bil-jur. Zalımlık bilen idare etüçiler, emirler. Yani kişilerge ziyan getirüçiler, kişilerini kısırıklauçular, alarga naçarlık işlevçi töreler, emirler. Emir töre ol şuşu kuyulgan, halık üstünden kuyulgan kişi. Lakin biznes tili bilen aytkanda halyk ol kişini yalladı halykynyň meselelerin, problemlaryny hal iter için. Şoňa görä Allah Taala halyk hizmetçisi diýip, slogan narodu. Lakin eger de ol şuşu öz işinden özüne faýda taba başlasa, zulümlik kıla başlasa, anda kişiler hisapsız temuhka kirip gitdiler muhterem kardeşler. İkincisi vel arabu bil asabiyye. Özlerinin gareplikleri bilen gururlangan ham özlerini şunun bilen istin sanagan garepler. Şundan da gareplerde alarning garepliklerin şunday tege gareplikleri bilen gururlana turgan halyk bar. Anday nerse ezrek bizde de var. Bizde ezrek ol muhterem kardeşler. Nişikine seyir bulup görünmesin şulay bit. Anın sebebi de var bitinde. Adam aleyhisselam tatar bulgaç anı tege anı tege nitip bulmayın şulay bit. Başka yolu yok indi. Şulay bit. Elbette onu yapkın aytamen tege. Tatar bulgan iken de öyle görmezse. Bizde de var şunday. Tatar halkı en aybeti diyen nerse şulay bitinde var ol. Ama gareplerde de şunday bar adet. Alar özlerini başka halktan üstün dip sanaganlar hem Kur'an onun bilen kireşken. Şolay bit. Şoňa görä Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem köp güne orunlarda garep bilen garep bolmagan kişi arasında aýyrma ýokdy. Bütünisini halite ýerekdi. Bu garepke gene kagylmy muhterem kardeşler. Bu kagyla öz milleti bilen gururlangan har bir halykka da, har bir milletçi halykka da. Bar milletperwer, bar milletçi. Şolay bitin. Milletperwer öz halkyny yaratgan kişi ol. Milletçi tekebirlenirge mümkin. Özünün halkyny şolay bit başkalardan üstünlerekdi. Muhterem kardeşler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mınday berge cevabı bir katı. Ol närsedi? Kim özünün kilip çıkışı bilen gururlansa, şol atasının jinis agzasına dişleri bilen yapışsındı. Kapsın ağzına atasının jinis agzasındı. Kim özünün kilip çıkışı bilen gururlanadı. Özünün milleti bilen başka halyklardan üstünlerek bulurga tilesedi. Men okuganym var muhterem kardeşler. Bu her bir halykka has. Tajik bolsun, Özbek bolsun, Tatar gana demeyim mena. Ama Tatarlar arasında da bar. Hatta tarihi kitaplarda da anda bütün halkның Tatardan kelip çıkkany anda şunday teoriya var. Atlantidada Atlantlar Tatar bolganlar. O teoriya fenni ýaktan delillengen o. Anyň öz delilleri var muhterem kardeşler. Ýoktan tege professorlar munyň turunda fikir ýerteler.
Менә шуңа күрә дә үз халкыңны әлбәттә яратырга кирәк. Ләкин башка халыктан өстенрәк дип уйларга ярамый. Инде өченче төрле төркем кешеләр ваддихақин бил кибр. Тәкәбберлек белән тулган кешеләр. Тәкәбберлекләре эшләренә тулган. Алар үзләрен бөтен кешедән дә яхшы дип уйлыйлар. Алар бөтен нәрсәгә лаеклы дип уйлыйлар. Бу көнчелек белән дә бәйле мөхтәрәм карашлар, чөнки бу очракта син үзеңне бөтен кешедән өстен дип уйлап, димәк бөтен әйбергә дә үзеңне генә лаеклы дип уйлыйсың. Ват-туҗар бил хыяна. Хыянатчы сәүдәгәрләр, алдалап сатучылар. Алдалап сатучылар. Моны без һәркая күрәбез хәзер. Нәрсә генә ала башласаң да, аптекадан башлап шулай бит инде анда йорт алганга кадәр, анда квартира алганга кадәр алдау бар. Ва ахлу расатиq. Ва ахлу расатиqi бил җаһала. Әйбәт яхшы яшәүчеләр, ләкин наданнар. Ягъни алар әйбәт яшиләр, ләкин алар надан. Бу нәрсәдән килә? Надан булгачтын, алар беренчедән шикәр кылмыйлар, икенчедән кешегә аларның файдалары юк. Ул рәхәт яшәүчеләрнең. Алар үз дөньясында ягына яшиләр. Алар күрмиләр мөхтаҗларны, күрмиләр авыруларны, алар үз дөньясында гына яшиләр. Менә бу хәзер бар безнең җәмгыятьтә. Шулай бит. Машинага утыралар, өйләренә кайтып керәләр шлагбаумның артына, дөнья әйбәт, дөнья киң. Бер нинди проблема юк. Ва ахлул гыйлми бил хасад. Галимнәр тамукка керә, көнче галимнәр. Галимнәр арасында көнчелекне мөхтәрәм карашлар сез әле бәлки белеп тә бетермисездер шулай бит. Галимнәр арасында анда мощный көнчелек бар. Әгәр бер галим янына күбрәк укучы җыела башласа, икенче галим шундук фәтва чыгара шулай бит. Ул дөрес сөйләми. Аның хадисләре дөрес түгел. Ул тегеләй, ул булай, ул фасиq. Сез беләсезме соң тормышта кем икәнен? Шулай итеп, шундый көнчелек бара мөхтәрәм карашлар. Менә бу галимнәр арасындагы көнчелек тә аларны тамукка алып керә ди. Менә күргәнебезчә мөхтәрәм карашлар, көнчелекнең һәрбер өлкәсе дә мөселман кешесенә зыян китерә һәм Алла сакласын уларның тормышын һәм ахирәтен харап итәргә мөмкин. Мөхтәрәм кардәшләр, инде русча сөйләп китәрбез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о зависти. Ученые разделяют белую зависть, черную зависть, а некоторые вообще не разделяют. Если ты смотришь на блага, которыми наделен какой-то человек, и хочешь эти блага себе, то это, ученые говорят, белая зависть. Если ты хочешь блага у человека, видишь блага, и хочешь, чтобы эти блага у него исчезли, то это называется черная зависть. Зависть, дорогие друзья, она действительно может навредить. Может навредить вплоть до того, что у этого человека действительно это благо может исчезнуть. Поэтому даже есть специальный аят, где Аллах Та'аля говорит: «Ва мин шарри хасидин иза хасад». Прибегаю к Аллаху от завистника, если он завидует. Если он завидует. Здесь очень грамотно сказано: завистник может быть любой человек, но не проявляет свою зависть. А есть завистник, который свою зависть воспитывает, поливает. То есть смотрит свою зависть, и эта зависть в нем увеличивается. Он начинает к этой зависти еще прибавлять что-то, с желания какие-то, дуа там, да, и говорит, вот если бы у него этого не было, он к этому еще прибавляет злобу и так далее, и так далее. Иза хасада. И он начинает культивировать, так скажем, свою вот эту зависть. Вот это, дорогие друзья, очень опасно. Потому что, поддавшись зависти, у нас может закрыться глаза, мы начинаем искать изъяны в этом человеке, чтобы погубить его, а иногда и можем найти эти изъяны, потому что они есть у всех. А причиной поиска этих изъянов явилась именно злоба и зависть. Поэтому, дорогие друзья, мы видим даже, как шайтана погубила зависть Иблиса, лахнатуллахи алейхи. Он позавидовал Адаму, которому сделали сажда все ангелы. Он сказал: я более достоин этого положения. И поэтому его зависть затмила его разум.
Сказать, что шайтан кафир, в том понятии, в каком мы его понимаем, мы не можем. Почему? Кафир, значит, это тот, кто не верит или скрывает свою веру. Дословно. Но существо, которое разговаривало с Аллахом, которое поклонялось ему в течение нескольких тысяч лет, он может быть кафиром в нашем понимании? Нет. Он верит в Аллаха, то есть в его существование, естественно. Естественно. Он говорит, что богов несколько. Нет. Нет. Он к другим богам и не обращался. Но он кафир в том понятии, что недоволен благами, которые дает Аллах Субханаху ва Тааля своим рабам. Это суть, дорогие друзья, суть куфра, Иблиса. И вот от этого куфра мы не защищены. Мы защищены от ширка, от большого куфра, да? Мы не будем поклоняться мусульмане, иншаллах. Пророк саллаллаху так сказал нескольким богам. Такого не будет. Если он поклоняется, он уже не мусульманин. Не будет такого. Но вот от этого мы не защищены, от зависти. Мы завидуем завистью шайтана, то есть недовольны благами, которые дает Аллах Тааля. Сами подумайте. Если мы смотрим на кого-то, у него есть что-то, чего нет у нас, ведь Аллах наделил этим благом того человека. Сам человек ничего не зарабатывает в этой жизни, все от Аллаха. Если ты думаешь, что он заслужил вот эти блага чем-то, то ты неверующий. Он ничем не заслужил. Это милость Аллаха, которую он оказал. Он оказывает эту милость тому, кому хочет. И ты считаешь, что Аллах Тааля неправильно оказывает эту милость, если ты завидуешь. Ты говоришь, а ты почему со мной не посоветовался? Говоришь Аллаху. Это вот звучит вот так. Ты почему со мной не посоветовался, когда кому-то что-то давал? Может, он не заслуживает этого, да? Или почему ты сначала мне не даешь, потом даешь кому-то другому? Вот это, дорогие друзья, поэтому очень опасные вещи. Очень опасные вещи. И Аллах Тааля нам в Коране так и говорит: «Ам яхсудуна наса аля ма атахум Аллаху мин фадли». Они завидуют людям в том, что Аллах их наделил. Аллах их наделил, говорит. Вы в этом завидуете. Вы спорите со мной? С моим разделением благ? Вы лучше сможете. Поэтому, дорогие друзья, видите, насколько опасна зависть. А посланник Аллаха, саллаллаху алейхи так и говорит: «Инна ли ни'амиллахи а'да». У благ Аллаха, говорит, есть враги. Есть блага Аллаха, Его милость, да, Он одаривает этими благами. Вот у этих благ, говорит, есть враги. И сахабы спросили: «О Расуль Аллах, кто же это враги благ Аллаха?» Пророк саллаллаху алейхи сказал: «Аллазина яхсудуна нас», которые завидуют людям. «Аля ма атахум Аллаху мин фадлих». Завидуют тому, чем Аллах их наделил из своих благ. Это, говорит, враги благ Аллаха. Им что-то не нравится в этом. Мы видим, как зависть погубила Кабиля. Он пошел на преступление. Сказать, что он был кафиром? Нет. Мушриком? Нет. Не было такого. Во время Адама, алейхиссалям, не было ширка. Не было. Ширк появился во время Нуха, алейхиссалям. Люди грешили другими грехами. И вот он совершил братоубийство. Из-за чего? Из-за зависти. Из-за зависти. Как может шайтан таким образом опьянить нас этой завистью, что мы можем навредить даже своему брату, родному, не говоря уже о брате-мусульманине там или о каком-то чужом человеке. Также Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим, ва ла татаманну ма фаддаля Аллаху бихи ба'дукум аля ба'д». И не желайте того, чем Аллах наделил кого-то из вас. Не желайте, говорит, этого.
Вы скажете, почему? Ведь Аллах Тааля дал ему, например, опять-таки, мы же мужчины здесь все, машину. Почему я не могу пожелать себе машину? Да потому что она тебе не нужна. Ты не умеешь водить. Ты попадешь в аварию. Твой сын угонит твою машину и разобьется. Тебе она не нужна. Не желай этого, даже если тебе кажется, что это благо. Или же не желай себе ни хорошего, ни плохого, что есть в других людях. Возможно, ты просто с этим не справишься. Ведь Аллах Тааля, когда дает какие-то блага, Он дает то, что человек заслуживает, что ему подходит. И Аллах Тааля дал тебе что-то другое, но не дал тому человеку. А ему дал это, тебе не дал другого. Поэтому Аллах Тааля говорит, не желайте вообще. Да, кажется, что это блага, но не желайте этого. Вместо этого, что говорит Аллах Тааля? «Вас'алю Аллаха мин фадли». Просите у Аллаха Его милости для себя. Не ту милость, которая есть у Него, кому ты завидуешь, а милость, которая тебе причитается. Скажи, о Аллах, дай мне милость свою, благо свое, которое ты мне даешь, которое я заслуживаю. Надо правильно просить дуа. Иногда мы живем чужой жизнью. Смотрим на людей и говорим, хочу дом, как у него, машину, как у него, жену, как у него, и собаку, как у него. Ты живешь чужой жизнью. Собака сейчас хаски модно же, Раулявый. Вы что, не в теме, что ли? Не в тренде? Сейчас спят с собаками уже. Хаски моде сейчас. Вовсе, Раулявый. После намаза поговорим об этом. И вот ты желаешь то, что есть у всех остальных людей. Вплоть до ботинков, телефонов и так далее и тому подобное. А может быть, тебе этого не надо. Ты проси то благо, которое тебе причитается. Возможно, это благо, оно лучше, чем то. Возможно, Аллах тебе уготовил трехэтажный дом, а ты хочешь двухэтажный, как у него. Не мелочись. Да? Не мелочись. Спроси то благо, которое тебе причитается. Поэтому Факих, рады Аллаху, вам сказал, нет ничего хуже злобы и ненависти. Ибо завистника настигнет 5 наказаний. Первое наказание – непрекращаемая печаль. Человек, который завидует, он постоянно в депрессии, постоянно в печали. Он постоянно смотрит на других и говорит, у него есть, у меня нет, у него есть, у меня нет. Это такое состояние. Это, наверное, если посмотришь на россиян, в нем пребывают 100% россиян. Это состояние такое, да, печаль постоянная. Печаль постоянная. Второе, горе, за которое не будет награды. Ты лишен чего-то. У других есть, у тебя нет. Это твоя печаль, но за это саваба не будет. За это лишение саваба не будет тебе, потому что ты завидуешь. А так ты бы проявлял терпение и саваба зарабатывал бы на это. Третье, унижение, которое не будет восхваляться. Такой человек будет унижен. Он постоянно будет считать себя ниже того человека, так как у него нет этого блага. У него будет комплекс неполноценности. И постоянно будет унижаться, это будет проявляться в нем все больше, больше, больше. И в разговорах это будет проявляться. Но за это его никто не будет любить, восхвалять. Ведь унижение есть восхваляемые качества. Когда человека унижают не по праву, оскорбляют все, кому не лень. Но зато его восхваляют ангелы и говорят, ты недостоин этих слов. Мы просим прощения у Аллаха за тебя. Четвертое, на него будет гневиться Аллах Субханаху ва Тааля. Из-за того, что он завидует. Мы сказали, из-за того, что он недоволен уделом Аллаха Субханаху ва Тааля. И пятое, для него будут закрыты двери тауфика. Двери тауфика, то есть он уже не сможет воспринимать хорошее, благое, мудрое, потому что у него будет в сердце зависть. Также мудрецы говорили, что завистники противятся Аллаху в 5 вещах. Первое, он гневается на явные богатства другого. Он одержим гневом. Почему? Потому что у других есть, у него нет. Это состояние злобы постоянное.
Второе, он гневится на долю от Аллаха. То есть он говорит своему Аллаху, Господу, почему же ты разделил богатство вот так? Претензии ему предъявляет. Это, дорогие друзья, многих может касаться, да? Действительно, иногда я тоже думаю, почему богатства разделены таким образом. Альхамдулилля, вот если бы не религия, у меня бы отношения с Аллахом испортились бы. Потом вот эти все доводы я прокручиваю у себя в голове, и все становится на свои места. Это наивысший иман, наивысшая вера, когда ты доволен своим Аллахом, Господом. Радыту билляхи раббан. Я доволен Аллахом как Господом. Это же означает не просто я доволен, что Он меня обязал намаз читать там или еще что-то. Я доволен, как Он распорядился богатствами этого мира. Даже если я доволен, если эти богатства достались мне. Я доволен, если эти богатства достались не мне. Я доволен, что Аллах наделил кого-то разумом, красноречию, но не дал мне этого. Но зато, если я беру в руки землю, я делаю из него золото. Я много не болтаю, я могу очень красиво что-то сделать хорошо. Аллах наделил этого человека красотой, но зато Аллах наделил меня силой. То есть я доволен. Вот это наивысшая вера, довольство своим Господом. Когда ты видишь в своих друзьях, даже в своих врагах что-то, и говоришь, это же от Аллаха. И я доволен этим, это от Аллаха. Самая высшая степень, наверное, когда ты даже врагам своим не завидуешь и говоришь, это от Аллаха, да, он силен, он умен, да, это от Аллаха. Это от Аллаха. Я этого не завидую. Третье, он проявляет скупость по отношению к высокому качеству Всевышнего Аллаха. Поистине, как Аллах Тааля дает блага из своего высокого качества тому, кому пожелает. Это качество Аллаха давать, а он в этом проявляет скупость. Оскорбляет Аллах. Четвертое, он оскорбляет друга Всевышнего Аллаха, так как завистник желает, чтобы тот, кто имеет блага, осрамился и остался без благ. Друг Аллаха, это значит, Аллах наделил кого-то благом. Значит, на то были причины у Аллаха. Когда ты завидуешь, особенно мусульманам, ты, соответственно, завидуешь тому, кого Аллах Тааля пометил, так скажем, своим благом. Значит, Аллах Тааля к этому человеку обратил внимание, а ты этому завидуешь, враждуешь. Это относится особенно в отношениях мусульман. И пятое, он помогает врагу Всевышнего Аллаха, Иблису. Он помогает Иблису, шайтану. Когда шайтан, Иблис, видит все это и берет это оружие и начинает вредить и завистнику, и тому, кому завидует. Дорогие друзья, также пророк саллаллаху алейхи сказал Анасу ибн Малику. Ложись, он еще был маленьким. Когда ложишься перед сном и встаешь утром ото сна, не держи злобу ни на кого. Злоба – это причина зависти. Зависть – причина злобы. Не держи злобу ни на кого, говорит. Ох, как же это трудно. Как же это трудно ложиться и простить всех перед сном. Не думать о них. Ни о врагах, ни о друзьях. Всем желать добра. Как же это трудно. Но пророк саллаллаху алейхи сказал, это моя сунна. Это моя сунна. Вот такое, дорогие друзья, отношение, если было бы среди мусульман, я уверен, что многих проблем не просто решить получилось бы, они бы даже и создавались. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء